болған конференциясына жиылдық. Национальный исламский благотворительный фонд «Ярдәм» запускает акцию «Көңіл көзі белән укыйм Коръән, читаю Коръән душой». И мин безнең кунакларыбызны тәкъдим итәм, кунакларыбыз белән таныштырып итәм. Ярдәм мәчете имамы Рафис Рафкатулла Сайфуллин, Ярдәм мәчете имамы Фәнис Рәисулла Мингәрәев, Ярдәм иҗтимагый хәйрия фонды реабилитанты Ринат Рафаил улы Алиев һәм Коръәнне күрмичә укучы Солтан Надыбулла улы Умалатов. Беренче Рафис хәзрәт, сезгә сүз бирик. Шушы акция белән таныштырып китсәгез иде, моның максатлары нинди һәм кайчан бу уйлап кемнең идеясе иде? Ауду биллахи минеш шайтанир раджим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле кардәшләр. Әлбәттә, ислам дине изгелеккә инди. Әлбәттә, изгелек эшләү юллары бик күп. Намаз уку булсынмы ул, ураза тоту булсынмы ул, закат чыгару булсынмы ул, садака бирү булсынмы ул, хаҗ сәфәренә бару булсынмы ул, яки корбан чалу булсынмы ул. Әлбәттә, кешеләр бу изгелек кылуда мохтаҗ һәм инде изгелек кылырга тырышалар. Безнең мәчетебезгә шактый кешеләр килеп сорыйлар, нинди ярдәмне күрсәтик микән сезгә, ничек булыша алабыз без күрмәүчеләргә дип сорыйлар иде кешеләр һәм инде без аларга кайбер вакытта шундый җавап кайтарадыр. Безнең менә мондый Коръәннәр басыла, үзебезнең типографиядә шул Коръәннәргә бастыруга ярдәмегезне итсәгез, сезгә бик зур савап булыр иде дия башлады һәм инде халык бу Коръән бастыру белән кызыксына башлады. Әлбәттә, елдан ел күрмәүчеләребез, Коръәнне укый ала торган кешеләр арта бара. Мәликә ханым инде аның турында Фәнис хәзрәт тирәнрәк сөйләп китер. Мәликә ханым бик күп шәкертләрне укытты һәм инде ул шәкертләр төрле төбәкләргә, Рәсәй төбәкләренә таралып, анда үзләренең бәләкәй генә мәктәпләрен ачып, бу Коръәнне араб телендә өйрәнү дәресләре бара. Шуңа күрә инде ихтияҗ бу Коръәннәрдә елдан ел арта. Һәм инде бу пандемия сәбәбе буенча да бик күп кешеләр изге гамәлләргә бераз мәхрүм калдылар. Изге гамәлләрен ничек кылыйм микән, нинди юнәлештә үземнең акчаны дөрес итеп сарыф итим микән дип халык сорый башлады. Һәм инде без аларга бу акцияны башлап җибәрдек. Бу акциянең ике максаты бар. Беренчесе инде ул әлбәттә безнең күрмәүчеләргә ярдәм итү. Алар инде бу Коръән нурын үзләре аша үткәрсеннәр, Коръән мәгълүматларын өйрәнсеннәр. Һәм инде бу беренче максат. Икенче максат ул да булса, безнең кардәшләребезгә, дин кардәшләребезгә бу изге гамәлне кылырга ярдәм итү. Чөнки бу акциядә катнашкан кешеләр, алар дәреслектә зур изгелек кылалар. Һәм инде бу Коръәнне алар үзенең гаиләләре исеменнән, балалары исеменнән бастыра ала. Шулай ук инде мәрхүм булган әбиләребез, бабайларыбыз өчен бу дөньядан бакыйлыкка күчкән туганнарыбыз исеменнән бастыра алабыз. Һәм инде бу әлбәттә изге гамәлләрнең дәфтәрләрен яңадан бу вафат булган кешеләрнең дә тутырылып бара. Чөнки Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйткән, бөтен гамәлләр үлү белән туктый, изге гамәлләрдә язылу туктый, илля дә мәгәр берничә әйберне әйтеп китте Пәйгамбәрбез. Һәм инде берсе ул дуа кыла торган бала диде, һәм инде төзелгән мәчет, ачылган мәдрәсә, һәм инде шуларның берсе бастырылган китап дип әйткән. Һәм инде иң изге китап ул да булса Коръән. Коръәннән дә изгерәк китап юктыр дөньяда. Шуңа күрә инде Коръәнне әгәр дә ки вафат булган туганнарыбыз исеменнән бастырабыз икән, ул вакытта зур савапка ия булабыз. Бастыручы кешеләр һәм инде әлбәттә кем исеменнән бастырыла, димәк инде вафат булган туганнар. Шуңа күрә инде менә бу акцияны без шундый уй фикер белән җибәрдек. Пандемия вакытында безнең күрмәүчеләр күбрәк китапка тартылсыннар. Һәм инде шулай ук күрүче кешеләр, мөмкинчелекләре булган кешеләр, хәлле кешеләр акчаларын ничегрәк дөрес итеп сарыф итим микән дип, ничегрәк изгелек кая күбрәк булыр микән дип шундый фикер, шундый сорау туган кешеләргә без инде юнәлеш күрсәттек. Ул да булса инде менә бу күңел күзе белән укыйм Коръән дигән акциядә катнашучылар әлбәттә зур савапка ия булалар. Садакату җария дип әйтәбез без аны. Ул да булса инде тукталмый торган, мәңге дәвам итә торган садакага ия булырлар дип ышанып калабыз. Һәм инде менә бу акция шундый зур, улы
изге максат белән ачылып җибәрелде. Һәм инде һәрберегезгә менә бу акциядә Аллаһ Тәала катнашырга насыйп итсен. Әгәр дә ки матди яктан катнаша алмыйсыз икән, менә бу акция турында мәгълүмат таратып, үзегезнең тугандарыгызга, балаларыгызга, аныкларыгызга бу акция турында җиткезегез һәм инде иншалла менә бу сезнең исемегездән шулай ук савап язылыр. Рәхмәт. Фәнис хәзрәт, сез сөйләп китсәгез иде, менә бу китапның кайчан беренчеләре басылды һәм чираттагыларын кайчан сез нинди тираж белән басылды, кемнең инициативасы иде шулар хакында? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Һәммә безгә дә Аллаһ Субхана Тәгалә бәрәкәтен, үз рәхмәтен насыйп әйләсә иде. Иң элек Брайль системасы турында әз генә аңлатма кертәсем килә. Каян алгансың ул үзенең башланып китүен, кайчан шушы Брайль системасы дөньяга аяк атлый дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Ул да булса 18-нче гасырда Луи исемле кеше туа. Һәм инде шушы кеше 3 яшьлек вакытында әтисенең Марсельскойында уйнап утырганда пычак белән бер күзен җәрәхәтли. Һәм дә инде икенче күзе дә күрүдән мәхрүм була. Шушы кеше күрү сәләтенә мәхрүм булгач, әти әнисе фикерли башлый. Ничек шушы баланы гыйлемгә ия итик, ничек гыйлемсез калдырмыйк дип. Һәм инде эзли торгач, табалар мәктәп, ул атала Королевская школа дип. Инде исеме үк үзе турында әйтә шушы мәктәпнең, анда яисә таныклы кешеләрнең балалары гына укый ала, яисә бай кешеләрнең балалары укый ала. Шушы мәктәптән ничектер шушы балага да укырга насыйп була. Ничек итеп укыйлар? Хәрефләрне тактиль рәвештә я кызыл балчыктан, яисә пластилиннан ябыштырып, күргән кешеләр язган кебек шушы хәрефләрне булдырырга тырышалар. Бу система шушы балага бик авыр була. Әмма ләкин шушы системага нигезләнеп, көн-төн уйлый торгач, ул үзенең системасын барлыкка китерә. Шушы система баштан 18-нче гасырның ахырында Германия белән Франциядә кабул ителә, инде 19-нчы гасырда бөтен дөнья системасына әверелә. Бүгенге көндә нинди телдә генә булсын, шушы Брайль системасында язып, укып чыгарга мөмкинлек бар. Әмма ләкин менә безнең җирлектә татар шрифты, урыс шрифты каралган иде. Аның буенча мәктәптә укыту бар иде. Әмма ләкин мәктәп белән шикләнә бөтен әйбер. Инде шушы Аллаһ Субхана Тәгаләнең китабы Коръән ничек безнең җирлеккә аяк атлый һәм дә инде ничек укырга мөмкинлек табабыз без күрмәүче кешеләр. Ул да булса, иң элек безнең хөрмәтле хәзрәтебез Илдар хәзрәт Баязитовны билгелиләр Сөләйман мәчетенә Левченко бистәсендәге мәчеткә имам итеп. Килеп караса нәрсәне күрә, яртылаш төзелгән мәчет, амбар язагы эленгәндә мәчетне онытканнар. Бары тик мәчет кенә торсын, килүче гыйбадат кылучы юк. Иң элек шушы мәчетнең ачкычын табып ала хәзрәтебез. Шушы мәчеткә кереп башын тотып утыра да, гомер буена бит баш тотып кына утырып булмый. Шуннан соң мәчетне әз генә рәтли, төзекли башлый. Шул вакытта күрүче балаларга Коръән укытылу карала башлый. Һәм инде Коръән укытырга диеп, 2 оныгын алып бер әби рәхим итә. Шуннан соң хәзрәтебезгә мөрәҗәгать итә. Хәзрәт ди, мин дә Коръән укыйсым килә, Коръән укымыйча үлеп китүдән куркам ди. Хәзрәт әйтә ди, без өйрәтәбез дип әйтә икән. Шушы әби әйтә икән, мин укый алмаячакмын, минем 2 күземдә күрми. Ничектер Коръән укыйсым килә дип хәбәр биргәч, шуннан соң Илдар хәзрәтебез һәм инде аның апасы Мәликә ханым Гыйлметдинова көн-төн уйлый башлыйлар, ничек соң шушы әбигә булышырга диеп. Һәм шул вакытта Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп итә хаҗ кылу нигъмәте Мәликә ханымга. Инде хаҗ кылган вакытта белеп ала, әле Гарабстанның үзендә 2000нче елларның башында гына басырыла башлаган Коръән. Инде 200дән артык ел Брайль системасына, әле Коръән ул җирлектә дә басырыла башлый якын арада гына. Шушы китапларны эзләп табып, беренче партиясын алып кайта башлый Россия җирлегенә. Инде беренче авырлык.
Бер таможняда туктатып калалар Коръәнне, икенче таможняда туктатып калалар Коръәнне, шулай итеп 1 ел дигәндә Коръән китаплары беренче партиясе Россия җирлегенә атлый. Һәм инде укучы, язучы юк. Мәликә ханым нишли? Үзе шушы Коръәнне күрүчеләр Коръәне белән чагыштыра, төннәр буена өйрәнеп чыга. Һәм инде шушы системага үзе төшенә. Венера апаны укыта башлый. Шул вакытта Венера апа өйрәнгәч, икесе бергә кулдан пособиелар яза башлыйлар күрмәүче кешеләргә. Чөнки Коръән укыту белән генә бит шикләп калып булмый, ә күрмәүче кешенең тормышы ул бит әйләнә-тирәне күрмә. Үзеңнең хаҗәтеңне булдыра алма, гаиләңдә ярдәм итә алма. Әле соң гына күзен югалтса кеше, ул бер урында утырып тора торган хәлдә кала бит. Һәм инде әкренләп тернәкләнү үзәге барлыкка килә. Әкрен генә шәкертләргә Коръәнне дә укыту, башка суларны да укыту карала башлый. Ә Коръәннәрне ул вакытта мәҗбүр булабыз Сауд Гарәбстаннан һәм Төркиядән генә кайтартырга. Ә инде тора бара безнең нәшриятыбызда шушы китаплар бастырылу карала. Ә инде дәвам итеп мин урыс телендә дә сөйләсем килә, урыс телендә дә мәгълүмат җиткерү өчен. На сегодняшний день актуальность этих Коранов очень большая. Если говорить о нашем реабилитационном центре и обучении наших незрячих шакирдов, вот я хочу рассказать историю одного человека, чтобы понять, объяснить смысл, для чего же актуальность нашего реабилитационного центра и, самое главное, актуальность изучения Корана. Приехал к нам один человек, он говорит, было в жизни все. И бизнес, дети, жена, недвижимость, все, говорит, у меня было. Когда он ехал за рулем, попадает в ДТП и теряет оба глаза одновременно. Придается к спиртному, говоря, жизнь сломлена, смысла жизни нет. Какое-то время жена в кавычках ему помогает, то, что его поит, а потом дает бумагу, говорит, подпись поставь. И то, что он нажил, уходит супруге, дети забывают, его оставляют маленькой малосемейке. И он говорит, в этой комнате маленькой, я, говорит, был вынужден сидеть 7 лет безвылазно. Если, говорит, соседи не заносили кушать, у меня бывало время, что по 5 дней сидел без еды. И уже человек внутренне сломлен, на грани суицида, приезжает к нам, потому что подсказали соседи о нашем центре. И вот шаг за шагом, вначале психологическая помощь, элементарная реабилитация, домашняя ориентировка по домоводству, в дальнейшем изучение системы Брайля по кириллице, а потом арабский шрифт. И вот он, когда первые аяты смог изучить Корана, вы бы знали, как он вот искренне заплакал, говорит, я ведь слова Аллаха мог своими руками прочитать. Вот эту радость я никогда не забуду. Даже когда я рассказываю, уже сердце трепещет, как он радовался в то время. А это радость одного человека. А когда могут читать, могут изучать, могут Кораном поклоняться и самое главное, быть полезными для общества незрячие люди. А они чем же полезны? Вот можно сказать, да, то, что незрячий человек сидит дома, он лишнее что-то помочь не может. Но задумаемся. А может быть, одна мольба, одно поклонение, обращение к Аллаху Субхану Тааля, это не будет ли поводом тому, что вот эти сложные периоды, эта пандемия, Аллах берса пройдет, и дай Аллах, что мы будем уже ценить то, что у нас есть, и стремиться к благому. А незрячий человек уже начинает жить. Если он до этого только существовал, то есть день прошел, второй день, а он понимает, то, что он проснется утром, ничего не поменяется. А благодаря Корану он уже получает душевный свет, благодаря чему он может быть полезен как для общества, так и для религии. И основа Корана – это вот огромное чудо. И вот у нас акция «Күңел күзе белән укыйм Коръән», душой читаю Коран, дает возможность то, что кто может либо от семьи, либо от имени одного человека, если передается имущество, и благодаря этому имуществу печатается Коран и передается незрячему человеку. А чтение этого человека, вот этой семье, этому человеку, кто передал имущество,
Это же жизнь, жизненный клад. Для вечности будет уготовлено вечное благо. Ведь Аллах говорит, если человек навстречу ко мне шаг шагнет, то я, говорит, 10 шагов шагнул навстречу. А если, говорит, человек будет идти ко мне быстрыми шагами, то я, говорит, примчусь к нему и одарю его своими благами. Тогда же Аллах, кто может, чтобы нес бы свое имущество, а это имущество было бы как для него, так и для его близких, жизни жизненным благом, для вечности вечное благо. А дай Аллах, чтобы могли бы получить эту радость больше незрячих людей. Потому что незрячих людей не только по Татарстану, кто читает Коран, а они распространены по всей России. Из них есть те шакирды, которые и у нас проучились, наши шакирды, а уже есть и те шакирды, те ученики, которые уже преподают сами бывшие наши реабилитанты. Огромное спасибо за внимание. Аллах Та'аляның рахматлары болсын. Рахмат, спасибо. Ринат, даем слово вам. Вы расскажите, пожалуйста, вот свое мнение. Расскажите, пожалуйста, о себе и свое мнение. Расскажите, пожалуйста, про эту акцию. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Меня зовут Ринат Алиев. Я сюда приехал из города Тольятти, Самарской области. Про фонд Ярдем узнал еще в 2011 году от наших знакомых. Вот, еще в Сулеймане для незрячих существовал лагерь. Очень рад, то, что я оказался здесь. А про Ярдем тоже узнал от нашей деревенской мечети. Реабилитацию проходил, а потом остался заучивать Коран. Я очень рад, на самом деле, то, что меня приняли, обучили этому. Коран, он дает какой-то, как сказать, стимул в жизни. То, что если ты его выучишь, то сможешь даже, передать другим это, преподавать где-то. В общем, сдавать другим. Так повторять, не забыть. Для незрячих Коран — это очень хорошая вещь. То есть человек, когда читает, он как-то легче на душе становится. Сейчас я вам прочитаю несколько аятов Священного Корана. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Всем спасибо. Всем ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Рахмат, спасибо. И, Султан, вам слово. Вы тоже познакомьтесь, пожалуйста, с собой и скажите, пожалуйста, свое мнение вот про эту акцию «Печать Коран». Всем здравствуйте. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Всем дорогим братьям и сестрам, кто здесь присутствует. Меня зовут Султан. Я приехал из Астраханской области.
2016 году я об мечети Ярдем узнал от общества слепых, у нас, которые есть районы, вот. И мне предложили первый раз туда, ну, в Казань поехать, я отказался, вот, потом в итоге согласился, вот. Я два раза приезжал на реабилитацию, проходил реабилитацию и решил остаться заучивать Коран. Вот, я, ну, с детства, как говорится, незрячий. Вот, всем огромное спасибо хочу сказать, кто помогает, вот, мечеть фонда Ярдем, вот. Многие даже приезжают на реабилитацию, и потом им грустно бывает уезжать. Вот я сам зажатым был, скованность у меня была. Вот когда Ярдем приехал, я почувствовал себя, ну, свобода появилась на душе, и спокойно как бы, вот, хорошо себя чувствую, ну, вот, уверенность какая-то появилась. Коран, он успокаивает человека, ну, когда читаешь, вот, спокойствие какое-то приобретаешь. Знание – это сила, поэтому надо делиться знаниями, вот. Поэтому, если хотите, я почитаю пару аятов из Священного Корана. Вот. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه صدق الله العظيم. Все. Спасибо. Рахмат. Лиса, да, пожалуйста. Рахметекс. От медиа Альбина Патрушевна. Фанис Раисович, скажите, пожалуйста, сколько экземпляров вы надеетесь получить Корана и для скольких семей и из каких регионов? То есть понятно, что не только из Татарстана получат эти Кораны. Здесь момент такой, что какое-то определенное количество сказать трудно, потому что нужда Корана, она очень большая. Потому что если у зрячего человека Коран – это, скажем, на долгие годы, а незрячий человек, ведь он как? Если читает часто и читает еще точки очень сильно тактильно, то в этом случае Коран стирается. Конечно, да. Кто вложил вот в это благое дело свое имущество, ему всю жизнь будет идти благо, а незрячему человеку постоянно нужно будет возобновлять. Поэтому тут сказать то, что именно такое количество Корана только необходимо, сказать трудно. Как я уже сказал, есть и новые наши реабилитанты, и уже кто до этого был и получил Коран, ему время от времени тоже нужно возобновить Коран. С вашего позволения хочу добавить вот к словам Фанис Хазрата. Вопрос был, на какое количество ориентироваться. У нас общий список с мечети Сулейман еще людей, которые прошли обучение и овладели навыком чтения именно арабского Брайля, порядка 5000 человек. Это люди Северокавказского округа в основном, то есть Чечня, Ингушетия, Дагестан. Оттуда, ну, как бы так сложилось исторически, что у них тяга к религии и изучению арабского языка как среди зрячих выше, чем в нашей местности, так и среди незрячих. Там и количество незрячих больше. Военные действия велись, люди теряли зрение по разным как бы причинам, да, ведь в течение жизни, поэтому количество людей, которые хотят обучаться, оно там на самом деле очень большое, а типографии таких, которые печатают Коран, всего одна в России. Вот, и всем желательно ее посетить, потому что таких типографий, еще раз подчеркну, которые печатают Коран на арабском языке в России, таких больше типографий нет. У нас единственная типография в России, которая печатает Кораны по шрифту Луи Брайля на арабском языке. Да, на русском языке печатают, да, может быть, на татарском языке где-то печатают, на арабском языке. В принципе, просто программ ни у кого нет, чтобы печатать эти Кораны. Вот ориентируемся на 5000. С начала акции порядка 100 комплектов Корана. Еще раз хочу
Вот смотрите, на столе у нас видите Коран, и это не каждая книга отдельно. Вот, например, эта книга не Коран, это всего лишь 1/6 часть. То есть вот у нас комплект из 6 книг мы сюда привезли к вам для наглядности, чтобы показать, как выглядит один Коран. Один Коран по шрифту Луи Брайля представляет собой комплект из 6 книг весом 11 килограмм. И печатается он довольно-таки долго, продолжительно. Бумага используется особенная, плотная, поэтому себестоимость довольно-таки дорогая. За тот период времени, как мы объявили эту акцию, порядка 100 комплектов мы таких напечатали. Но этого недостаточно. 50 комплектов мы отправили по почте, остальные 50 распространили уже на территории Казани. Остальные отправляем по почте по запросу. Есть запрос, отправляем. То есть у нас есть база данных, которая на протяжении многих лет уже копилась, где есть люди, которые хотят изучать Коран. То есть это не то, что мы сдаем их в какие-то библиотеки, там и они пылятся. Они доходят до адресата, непосредственно до человека, который обладает навыком чтения Корана по шрифту Луи Брайля на арабском языке. То есть на арабском языке читать еще надо уметь, чтобы книга не пылилась. Брайль шрифтынан мына бит инде сезгә аңлатабыз. Бу Мәликә ханым өйрәтер өчен Мәликә ханым өйрәнде бу ниләрне Брайль шрифтын. Без бу ниләрне Төркиядән алып, алардан өйрәнеп нитә башладык инде, чыгара башладык бу Кораннарны, баса башладык. Сколько стоит книга? Бір китап? Сказали, нельзя говорить. Ничек? Едгер. Ну, сезнең прайс-релизда әйтелгәндер, безгә әйтергә тыйдылар, әйтмәгез диделәр. Но менә хәзер без Гадел Әхмәтҗанов Татар-Информ менә сез әйтмәскә дисез әйме? Әйе. Кемдер тотып килергә мөмкин 1000 сум. Ярар, бик яхшы. Яхшымы ул? Менә димәк шундый шартлар юк. Мин әйтә алам, миңа тиюче юк, 7600 сум бер комплект, 6 китап. Димәк, кеше 7600-дән дә әзрәк сум күтәреп килә ала, дөресме? Дөрес. Чөнки бу Корандәргә 100 сум күчерсәләр дә, савабы ниятенә карата иншалла, безнең әбиләребез килеп, кайберләре шулай киләләр, мин Коранны бастырырга телим дип 1000 сум сезнең әйтүегез буенча киләбез. Безне дә кире кайтармыйбыз, ул акчаларны бергә җыелып, инде 7 әби һәм 600 җыеп бер Коранны бастыра. Уйлап карагыз, менә кешеләр инде халык җыелып, бу изге гамәлдә катнаша ала. Бу бит курбан түгел, курбанны чалган вакытта бер сарык бер гаиләдән, шулай бит. Аны берничә гаиләгә бүлеп булмый. Коран бастыру турында андый мәгълүмат юк, шуңа күрә һәр кеше нинди мөмкинчелек булдыра ала икән, шул хәдәр, шул микъдарда акчаны үзенең малын сарыф итә ала. Ләкин инде без тәкъдим итәбез, менә безнең татар халкы шундый зур данлыклы шундый дип әйтик инде татар халыгы, неужели бер Коран комплектын инде бер гаилә үзе исеменнән бастыра алмый? Шулай бит. Гаилә исеменнәнме яки инде арвахлар исеменнәнме бер комплектны инде бер гаилә бастырылырга тиеш, һәм инде безнең хәзер бу Кораннарда китерелмәгән, без һәр гаиләне исемен, намында фамилиясын ябыштырып барабыз. Алар безнең сакланган, мәсәлән, анда Насибуллиннар гаиләсе, Мифтаховлар гаиләсе. Бу Коранны тапшырабыз да һәм укучы кеше, мәсәлән, кая булсынмы, Дагестанда булсынмы, Чечняда булсынмы, Оренбургта булсынмы, Башкириядә булсынмы, уланы укыган вакытта бу гаиләнең фамилиясын күреп бара. Һәм шул гаилә исеменнән ул дуга кылып бара. Без бит инде ышанабыз, изгелек ул кире кайта дип, шулай бит. Без шуңа ышанып гыйбадәт тә кылабыз. Изгелек, изге гамәлләрдә шуңа карата кылабыз. Шуңа күрә инде әгәр дә Насибуллиннар гаиләсе моны эшли икән, изгелекне, ул изгелек югалмаячак. Коран укучы кеше бу гаиләнең фамилиясын белеп, алар исеменнән дуга кылачак. Ялгышмасам, бу акция бит узган елларда да була иде, әйме? Бу акция әйтүебез буенча мондый масштаб рәвештә беренче башладык, һәм инде халыкка инди башладык. Әлбәттә, ул Коран бастырылу менә ничәнче елдан, 11нче еллардан алып, инде 16нчы еллардан алып ул бара, ләкин инде без айына 3 комплект, айына 4 комплект бастыра аладык. Әгәр дә кимне максатлы, целевое кеше китерә икән акчаны, без ул акчаны Коранга җибәрәдек. Мәсәлән, киләләр кешеләр әйтәләр, Коран бастыра аласызмы? Бастыра алабыз. Менә инде шул акчаны җибәрәдек. Ләкин инде айына 3-4 комплект ул җитми. Безнең шәкертләр дә туздырып бара, башка инде Казан җирлегендә дә монда инде бер ара менә бу Кораннарны таратабыз. Халык безгә шалтыратып, тагын юк микән, мөмкинчелек юк микән дип сораганга күрә, без инде аларга менә бу алар исеменнән, алар сорау сәбәбе буенча менә бу акцияны җибәрдек. Ничәсенә хәтлек дәвам итәчәк?
devam итә инде. Шикләре юк. Әлегә шиге юк, әйме? Юк әле. Быел менә яхшы гына килеп чыкса, киләсе елларда да шушы акцияны үткәрү планлаштырыламы? Бу акцияның башка төрләре дә планлаштырыла. Бик зур рәхмәт инде рәхмәтләребезне белдерергә телибез безнең мөфтиебезгә Камил хәзрәт бу акция башлап җибәргәч үк үзенең фикерен җиткезде. Хуплады бу акцияны һәм инде үзенең Инстаграмда һәм инде Дин нәзарәт Инстаграмында бу акцияны куйды. Мәгълүматны җиткезә һәм инде аңа бик зур рәхмәт. Аллаһтан разый булсын. Бу изге эштә шулай ук ярдәмен күрсәтә һәм инде шулай ук безнең шундый фикерләр бар, уйлар бар. Хузур нәшрияты белән бердәмлектә. Алар беләбез ике телдә, урысча, татарча Куранны чыгардылар. Шулай бит үткән елларда инде ул ниләрне Кураннарны презентовать иттеләр. Безгә дә шулай ук бу Кураннарны Брайль системасына күчереп, Хузур нәшриятының Кураннарын бастырырга киләчәктә уйлыйбыз. 2022 елда булырмы ул инде башка елларда киләчәктә шундый планлар, изге ниятләр бар. Иншалла инде бердәмлектә Хузур нәшрияты белән Куран бастыру. Аннан соң ярдәм фондына инде ул бер генә ел эшләп килми, күп еллар эшли дип әйтсәк тә булаймы? Сез менә мәчетнең имамнары буларак әйтә аласызмы, менә шушы вакыт аралыгында мәчеткә намаз укырга булсынмы фондка йөрүчеләрме, артамы яисә кимиме киресенчә? Чөнки күрмәүчеләр бүгенге көндә күпчелеге өйдән чыгарга курка. Алар өйдән чыкмый, ярдәм фонды турында белмәүчеләр бик күп. Менә әйтеп киттеләр, күршеләр әйтте дип, танышлар әйтте дип. Менә шушындый көтмәгәндә беләләр ярдәм фонды турында. Күрмәүчеләр саны артамы, йөрүчеләр? Әлбәттә арта, чөнки бүгенге көндә бит технология бер урында гына тормый, алга атлап бара. Һәм инде күрмәүче кешеләребез, күрү сәләтеннән мәхрүм булучы кардәшләребез, шәкертләребез, алар инде компьютер үзләштерәләр. Бүгенге гаджетларында үзләштерәләр дә, һәм инде башка кешегә дә шушы мәгълүматлар аша җиткереп, үзләренең дә шатлыгы белән уртаклашу мөмкинлеге табалар. Аларның шатлыгы, аларның әйтү аркасында шәкертләребез һәм укырга теләүчеләребез күбәя бара. Узган ел ярдәм фондында реабилитация үткән күрмәүчеләрнең төгәл саны бармы сездә статистика? Әлбәттә бар. Бүгенге көндә мин аны әйтә алмыйм, чөнки имам эше, мин инде имам буларак тернәкләндерү белән бераз аерым. Шуңа күрә бүлдерәм, шуңа күрә мин көткән иманда Җавап шундый. Карагыз, Фәнис хәзрәтнең сүзе дөрес, ләкин инде пандемия сәбәбе буенча безнең мөмкинчелек кимеде. Кешеләрне кабул итәргә, чөнки хәзер без бер урында күп кешеләрне җыя алмыйбыз. Әлбәттә теләүчеләр саны арта, әмма килүчеләр саны килергә мөмкинчелек әзрәк хәзерге көндә. Пандемия сәбәбе буенча элек 60 кешене без бер айда 60 кеше узадыр безнең аша, безнең 60 кешелек йоклый торган, ашый торган урын билгеләнгән. Элек 60 кеше булса, хәзер инде менә безнең курслар булса да 30 кешене генә кертә алабыз. Чөнки социаль дистанцияны сакларга тиешләр алар. Йоклаган җирдә, ашаган җирдә, укыган җирдә, менә бу инде һәр диндә дип әйтик инде, менә бу пандемия катлаулык китерде. Шулай бит безнең башка ниләрдә дә тормышның башка урыннарында да һәм инде шулай ук тернәкләндерүгә дә шундый үзенең бераз зарарын итте. Халыкны без әзрәк кабул итә алабыз. Ләкин кеше саны, фонд турында, мәчетебез турында белүчеләр саны әлбәттә арта елдан ел. Һәм инде сезгә дә рәхмәт, сез бу мәгълүматны җиткезеп торасыз. Бөтен менә бу СМИларда безнең турында еш мәгълүмат чыга. Аллаһ разый булсын сездән. Гомумән менә бу акциягә кагылмаса да сорауны бирәм. Күрмәүчеләр арасында менә монда пресс-релизда язылган Коръән укырга теләүчеләр арта дигән. Ләкин Коръән белән генә шикләнмичә, матур татар әдәбияты укырга теләүчеләр саны да арта күрмәүчеләр арасында. Минем үз гомеремдә 23 кенә яшь булса да күргән юк бер китапны да Луи Брайль шрифтында матур татар әдәбияты. Бармы ул гомумән? Ихтыяҗ зур. Библиотекага җибәргән сезне. Бармысың ул? Фәнис хәзрәт. Менә күрмәүче кеше библиотекага бара аламысың үзе? Менә карагыз, Фәнис хәзрәт безнең инде ул библиотекада тумышы белән библиотекалар
наверное, Фәнис калмагандыр бер библиотека. Шулай бит. Казанның ничә библиотекасы бар? Ничә Казанның библиотекасы бар? Шуларга Фәнис хәзрәт кирмичә калмагандыр. Фәнис хәзрәткә бу сорау инде. Фәнис хәзрәт татар телендә безнең Казанда библиотекаларда китаплар бармы? Әлбәттә бар, әгәр дә укырга мөмкинлек табыла. Әйтеп киткәнебезчә, менә Коръән бастырылмаганга күрә, безнең нәшрияттә генә бастыру мөмкинлеге бар. Шуңа күрә монда инде төп сүз бүген Коръән турында сөйләнелә. Фәнис Габдулла Тукай бармы татар телендә? Бар, булай башка нәшриятләрдә әлбәттә бар. Абдулла Тукай булсын, башка язучылар, башка мәгълүмат бар. Табырга мөмкинлек бар. Хәзерге Сездә әдәбиятта бит әле аннары тавышландыралар да бит сезнең студиягызда бар, махсус менә күрмәүчеләр өчен матур әдәбиятны тавышландыру ни бар иде, практикасы хәзер Бар иде. дәвам итәме ул? Хәзер дәвам итә, әмма ләкин хәзер бит интернет мөмкинлеге арта бара. Шуңа күрә без үзебезнең нәшрият үзәгебездә үзебезнең хезмәтләребез, үзебезнең яңалыкларыбыз турында җиткереп барабыз. Инде компьютер үзләштерә алгач шәкертләребез интернеттан да мәгълүматны укый алалар. Элеккеге заманда бит менә әзрәк алайса тарихка тукталып, үземнең дә тормышыма кысылдырасым килә. Менә мин үзем мәктәпне тәмамлаганнан соң уку йортларына кергәндә бик каты авырлыклар белән очраштым. Мәсәлән, бер уку йортына керә башлыйм. Анда миңа хәбәр килә ди, укырга ала алмыйбыз үзеңне, бездә тәҗрибә дә юк, укытучылар да юк, һәм дә инде материал да юк. Сине алмабыз диеп. Үтенә, Аллаһ Тәгаләдән сырый укырга керә дим. Һәм инде бер мәгълүматны алырга гына да кемгәдер мөрәҗәгать итәргә кирәк иде, кемдер аңлатып утыруы кирәк иде. Бүгенге көндә мөмкинлекләре артуга инде кешеләргә безнең тернәкләрне үзәгендә генә укып калырга түгел, безнең тернәкләрне үзәгендә укып чыгып, башка уку йортларында да укырга, гыйлем алырга мөмкинлекләр ачыла бара. Хәзерге әдәбиятта басыламы соң? Әлбәттә басыла. Хәзерге әдәбиятта алдагы язылган әдәбиятта бастырыла. Һәм инде укырга мөмкинлек таба. Мисаллар китерә аласызмы? Менә көн саен диярлек безнең монда китап тәкъдим итәләр. Менә аларның кайсы басыла? Менә мәсәлән, Солтан Гәрәй язмышы. Ул күрүчеләр генә басмасында түгел, күрмәүчеләргә дә инде укып чыгу мөмкинлеге табырга була. Укыйм дигән кешегә. Ул китаптан гына да югалып калмаска, алга барырга тырышырга һәм инде күңелне төшермичә яшәп буларлыкка инанырга мөмкинлек таба алалар. Һәм инде әйтеп китәсе килә, әгәр дә инде үзегезнең күңеллегез тарта икән, мәсәлән, татар телендә нидер китапларны бастырырга телисез икән, һәм инде аның өчен үзегезнең нидер спонсорларыгыз бар икән, сез аны китерә аласыз, безнең нәшрияттә дә без басабыз. Без Коръәндә генә тукталдык түгел, әгәр дә сезнең Word форматында флешка белән киләсез икән, без урыс телендә, татар телендә китапларны бастыра алабыз. Ләкин бүгенге көндә безнең ихтияҗ менә бу инде араб телендә Коръәндә һәм инде без ул ихтияҗны күрәбез. Әгәр дә инде татар телендә дә ихтияҗ бар, ягъни әйдәгез сезнең нәшрият аша бастырып булыр микән? Менә бу инде заманча авторлар булса, мәсәлән, киләсез дә без аларны бастырабыз, әлбәттә, на коммерческой основе. Рахмат. Каләм шәрифне чыгармыйсызмы татарча? Дөньятлар бар дидем бит инде. Менә безнең бергәләшеп Хузур нәшрияты белән бердәмлектә бу мәсьәлә турында әлегә сөйләшүләр бара. Ничегрәк нинди форматта ниятлибез татар телендә дә, ниятлибез урыс телендә, ике телдә чыгаруын. Һәм менә теләгән кеше акча тотып килсә, ул бу китапны шушы сумманы тотып килсә, сез аңа бастырып бирәсезме, мәсәлән? Коръәннеме? Коръәнне. Татар телендәме? Юк, менә шушы. Әлбәттә. Әгәр дә кеше монда кешеләр ике төрле була. Әгәр дә инде алар әйтәләр, мин Коръәнне үзем белән алып китәм, минем бирә торган кешем бар дип әйтсә, без әлбәттә аны тапшырабыз, бирәбез, бастырабыз. Аны бастыруга инде берничә көн уза, шалтыратабыз, кешеләр килеп алып китә. Ләкин күп очракта кешеләр киләләр дә минем бирүче кеше юк. Мин күрмәүчеләрне белмим, таныш түгел, ләкин инде менә бу изгелектә катнашырга телим диючеләр күбрәк. Алар инде акчаларын җибәрәләрме, без аларны күбрәк күрмибез дә.
фамилияларын да язып җибәрәләр, яки инде килеп мәчеткә бирәләр дә китәләр. Без инде бу китаплар белән үзебез аннан идарә итәбез. Шул инде башка төбәкләргә җибәрәбезме инде безнең Татарстанда да бик күп. Менә хәзер сорау бирелде, татар телендә ниләр китаплар һәр библиотекада бармы? Әлеге безнең Казанда бәлки булса, һәр библиотекада күрмәүчеләр библиотекасы турында сүз бара. Ә менә инде башка шәһәрдәге булган библиотекаларда менә бу Кур'ан юктадыр әле. Шуңа күрә без ниятлибез күрмәүчеләр библиотекалар арасында менә бу инде Кур'анны шулай ук таратырга теләкләре булган кешеләр менә бу Кур'анга килеп үзенең кулларын нитсеннәр инде, мөмкинчелек булсын укырга. Сораулар булса җавап бирергә әзер. Монда бит менә миңа ябырылдылар дип инде. Менә мин шулай кабул иттем. Сиров урамындагы библиотека бар китапхана, әйме? Бар. Ләкин монда бит китапханәгә алып кайтып тотып аттың да өеп куйдың киштәләргә түгел. Тонкий детальләр турында сүз бара. Тонкий, менә мин беләм күрмәүче кешене, Роза Ахтямова. Ул хәзер башка җиргә күченеп китте. Апасында, дустында яши иде. Икесе дә күрми. Китапхана бар икәнен белә, ләкин бара алмый. Менә юкмы сездә шундый ярдәмчеләр, волонтерлар диммейді. Ул бит ярдәм фондында волонтерлар күп. Менә кешенең өенә килеп, яисә ул китапны алып килеп бирә аңа, курьер кебек. Яисә менә шушы апаны җитәкләп алып барып китапханәгә, өйрәтеп, менә монда шулайрак, менә шундый детальләр турында бар. Аны кайтып аны бөтен кеше кайтып атала. Юк, без алып кайтып атудан аңлаттык. Алып кайтып атудан бу Кур'анны игә алып кайтып атудан файда юк. Чөнки бу кеше араб теленнән өйрәнергә, белергә тиеш. В рамках наших курсов, которые у нас проходят в течение месяца, люди как раз-таки обучаются чтению шрифта Луи Брайля на арабском языке. Бер ай дәврендә кешеләр менә бу Кур'анны уку сәләтен өйрәнеп китәләр. Килсен буланы Астраханьнан, вот сколько 2 курста булды, ул инде менә бу Кур'анны уку сәләтен алып китте. То есть в среднем у нас за 2 курса наши реабилитанты обучаются чтению по шрифту Луи Брайля, они приезжают первый раз, изучают буквы, закрепляют, второй раз приезжают уже на месяц и уже начинают бегло читать. Поэтому данная помощь, данные Кораны, экземпляры Корана на арабском языке, они будут полезны лишь тем людям, которые уже умеют читать. В частности, это те люди, которые живут в других городах, и им преподают ученики Малики Рафкат Нигельмуддиновой, которые уехали к себе на родину и там открыли небольшие центры по изучению священного Корана на арабском языке по шрифту Луи Брайля, или будет то есть полезно тем людям, которые наш реабилитационный центр посетили, читать на арабском языке научились, вернулись к себе домой и чувствуют в этом Коране потребность только для этих людей. То есть эта книга, она действительно, как вы не скажете, она каждому не подойдет. Поэтому мы и надеемся, что в дальнейшем на русском языке книги, на татарском языке Коран будет издан, и тогда уже список тех людей, которые смогут прикоснуться к святому, будет намного выше. Сейчас пока вот мы издаем книгу на арабском языке, потому что Коран был ниспослан на арабском языке, но не каждый может ее прочитать. Я вот думаю, что в нашем зале тоже из числа задающих вопрос тоже может найдется 1-2 человека, которые только на арабском языке читают. Я имею в виду Коран для зрячих людей на арабском языке вряд ли кто из вас читает тоже. Ренат читает, да? Монда бит гафетенем шунда аңларга кирәк. Әгәр дә урыс татар телендә хәрефтән хәреф кенә кушылып барса, монда бит әле укуның үзенең нишкәлеге дә бар. Чөнки хәрефне дә укып өлгерергә кирәк, кырыендагы хәрәкәтне дә карап өлгерергә кирәк. Аны инде өйрәтмичә кеше үзлегеннән генә өйрәнеп укып чыгарга мөмкинлек юк дип әйтсәк тә дөрес булыр. Для подробной экскурсии приглашаем всех в мечеть фонд Ярдам в нашей библиотеке, в типографию, чтобы ознакомиться, посмотреть, как этот Коран у нас печатается. Все списки у нас есть тех людей, которые на эти Кораны перечисляют средства. У нас идет сбор как наличными средствами, так и переводами, поэтому все это фиксируется. Можете принять участие, посмотреть, как эти Кораны печатаются, как они в книге потом собираются, ну и проследить вообще, в принципе, как доходят до адресата. У нас есть списки тех людей, которые мы уже будем отправлять напечатанные книги.
можете сходить с нами вместе на почту. На почте, благо, у нас пересылка для незрячих людей абсолютно бесплатно по всей России. То есть мы любой объем бандероль можем отправлять незрячему человеку бесплатно. Рахмат. Сұраулар бар ма? Есть вопросы? Шатабай, сұрау бар ма? Если нет вопросов, если у вас нет пожеланий, предложений. Жоқ, шул акцияда катнашыгыз. Аны коя жиберге просто элизде көрсөтүлмөгөн. Интернеттен табып булат инде. Менә безнең фондта атнасына 3 тапкыр 3 видеоролик чыга. Һәр видеороликтан соң ахырында бар мәгълүмат, реквизитлар, QR-кодлар. Ничек телисез, шулай итәсез инде. Бу ярдәм итәм дигән кешегә җаен таба. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рахмат сезгә. Ассаламу алейкум. Да. Спасибо. Я там еще мы завтра едем, да? Этот Султан я предлагаю выехать пораньше. 3 часа дороги, говорит. А во сколько? Нет, конечно, будет. Он предлагает выехать после намаза. Султан. Да, давай, давай. Сейчас я возьму это. Смотри. Он парад надо? Прямо при последней вере. Да, я здесь, я пока прибираюсь. А? Они сразу подойдут? Конечно. Вы